Хәерле сәгатьтә хөрмәтле минем яраткан Туган тел телеканалының сәр итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирдә Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Бу юлы сезгә Казаннан ялкынлы сәламнәремне юллыйм. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына ашкынып эшләргә килеп җиттек, дусларым. Татарстан Республикасының атказанган артисты, үзе шибәр, үзе талантлы, үзе сәләтле безнең Сөмбел Билалованың бүген матур иҗат кичәсе. Әйе, әле иҗат кичәсенең дә ниндие? Аның иҗат итүенә 20 ел да тулып киткән икән. Шушы уңайдан без бу бәйрәмгә матур репортажны эшләргә керештек, дусларым. Телеэкраннар янәшәсенә якынрак килегез. Бик матур, кызыклы һәм җылы булачак. Әйтеп китегез әле, зинһар, Сөмбел Билалова сезнең өчен нинди артист ул? Ул минем өчен бик талантлы җырчы. Мин аның иҗатын бик яратам. Сезгә алдагы тормышыгызда уңышлар телим. Иҗатыгыз һаман да үссен, тамашачыларыгыз күп булсын, сезне яратсыннар. Сезгә исәнлек, саулык һәм карьерагызда үсеш телим. Мин иң җылы гына сүзләр Сөмбел турында әйтер идем. Ул молодец, ул яшь, талантлы, ул үзен тота ала, ул бик әдәпле кыз. Сер түгел, ул минем кече малаемның туен алып барды. И безнең кодалар Саратовтан исләре китеп китте. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә тапшыруы бүген Казан шәһәрендә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында эшли. Кемдә кунакта дип күпләрегез әле аңламаган булса, без бүген әйтеп китәм. Татарстан Республикасының атказанган артисты Сөмбел Билалованың юбилей кичәсендә аның иҗат мизгеленә инде 20 ел да узып киткән икән, дусларым. Шуңа күрә без бүген аны котларга һәм матур итеп сезгә репортаж эшләргә килдек. Бүген әлбәттә нисегезгә төшәм, аның 20 еллык иҗат юбилеена багышланган концерты гөрләп шалап узарга әзерләнә. Үзе янәшәсенә якынрак киләбез, дуслар. Әйдәгез. Сөмбел үзе утыра, Татарстанның атказанган артисты дип әйтик әле. Сәлам, хәерле сәгатьтә, Сөмбел. Сәлам, хәерле көннәр. Мин сезне күрергә бик шат. Без дә бик шат. Без инде башка концертларда очрашып, Сөмбел белән аралашып, матур итеп дуслашып та биттек инде. Аллага шөкер. Хәзер инде Сөмбелне сүзне башларга кирәк. Август айында Сөмбелгә Татарстан Республикасының атказанган артисты исемен тапшырдылар. Без сине бу исем белән котлыйбыз. Син күптәннән лаек бу исемгә. Чыннан да беләсеңме? Менә шундый куандырам да шулай итеп кеше әйтәм. Син Сөмбел күптәннән лаек инде дип. Чөнки әле без аны белмибез дә, ник бирәләр инде дип әйтсәләр, бер дә күңелле булмас иде. Менә лаек дигәч, әлбәттә бик шатланам. Лаек, чөнки менә әйтергә кирәк, Сөмбел, мин үзем шәхсән эстрада дөньясын күптәннән бала чактан күзәтеп килгән алып баручы буларак, кеше буларак, минем өчен син бик күптәннән танылган Мәскәү шәһәрендәге алып баручы дип. Менә мин сине үземә шулай ачкан идем. Ул ничәнче еллар синең Мәскәүдә иҗат иткән еллар? Мин 2010 елга да Мәскәүгә киттем. Анда 6-7 ел яшәдем. Аннары һәм яңадан Казанга кайттым инде. Чыннан да алып баручы буларак мин нәкъ Мәскәүдә эшли башладым. Сөмбел, син безнең сер итеп кенә тапшыруында беренче тапкыр кунак буларак безнең тамашачыларга сөйләп кит әле. Синең туган җирең, укыган, уку йортларың кайда, ничек булды? Барсын да үзеңнән ишетеп китәсе килә. Мин Казан кызы, Казанда тудым, үстем, 18-нче татар гимназиясендә белем алдым. Аннары инде мәктәптән соң без укып бетергән елны Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында эстрада актерлары бүлеге ачылды. Мин шунда укырга кердем. Салават Закич Фатхетдинов җитәкчелегендә бүлеге иде ул. Мәскәүдә дә укып алдым, стажировкада барып кайттым. Аннары юридик белемем дә бар. Юридик белемне дә шулай тулайым 5 ел укып алдыңмы син? 6 ел булды әле. 6 ел. Чөнки мин заочно укыдым. Параллельно укыдым инде.
Менә шулай бик белемле кыз мин. Бик белемле, бик тырыш, бик үҗәт кеше һәм кыз дип мин сине шулай күз алладым. Мин шушы тапшыруга әзерләнгәндә дә синең турда интервьюларны тыңлап, укып, Сөмбел, юридик белемне син ни өчен алдың менә? Бу теге сәнгать өлкәсендә бик ныклап кына эшләп китеп булмас дигән уйлар килдеме? Чынын гына әйткәндә, әти өчен. Мин сине бик нык аңлыйм, Сөмбел. Әти бик борчылган иде минем шул сәнгать буенча киткәнемне. Аның күңеле тыныч булсын өчен шундый белемне дә, шундый дипломны да алып куйдым. Үзең канәгатьмесең? Син бу өлкәдә алай булай параллель рәвештә эшләр алып бармыйсыңмы? Эшләмим, кызык та түгел миңа. Мин яратмыйм андый эшне. Хөрмәтле дуслар, бүген инде әлбәттә тамашачылар арасында билгеле безнең көчле шәхесләребез, җырчыларыбыз да килгәннәр, тамашачы буларак Сөмбелнең концертын караган. Менә аларның иң затлыларының берсе ул инде Зәйнәп апа, Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Әйе, дөрес әйтәсез, Зәйнәп апа, бүген генә килеп җиттем Башкортстаннан, менә сер дип тапшыруын Сөмбел Билаловның концертына төшерергә дип. Сезнең кәефләр яхшымы? Яхшы, Аллага шөкер, менә. Ял итәрә килдек әле. Мин ничек күптән беләсез. Сөйләп китегез әле, нәрсә сөйләр идегез бүген аның турында? Аның турында барсы яхшысын гына. Ул Казанның теге настоящий татар кызы. Казанда үскән татар кызы ул. Шуның хәерлек репертуарында яратам, үзенең аның стиле бар. Үзенең генә карашы бар сәхнәгә. Менә шул ягын яратам мин аның. Кигән костюмнары, татарча итеп эшләсә дә, аның барсы да теге заманча булса да, татарчалыктан китми. Төсләре матур сөйли, бик матур итеп костюмнар тектерә. Шим күзгә нык бәрелеп тора, бик яратам. Алып баруларын да яратам, җырларын да яратам. Рәхмәт, Зәйнәп апа. Тагын сер дип кенә әйтегез әле, Сөмбел Билалова, Зөфәр Билалов, һәм сездә бит инде паспортта Зәйнәп Билаловадыр, әйме? Монда бер бәйләнеш юкмы әллә шулай? Юк, уйнаштан туган балаларым юк. Зөфәр белән икебезгә ике улыбыз бар. Менә шул. Туганнар да түгел. Юк, туганнар Анна фамилияслары. Билаловларына нәрсә бәйли? Безне? Сөмбел Билалова. Билалов бәйли, фамилия бәйли. Әйе, һәм сәхнә бәйли. Әлегесе вакытта төпле генә эшләгән урының синең филармония. Казан шәһәре филармониясы, шунда инде менә 7 ел эшлибез, Аллага шөкер. Эшлисез генә түгел, үсәсез дә Сөмбеләйме? Сезне бу филармониянең җитәкчеләре, андагы гомумән шушы эш атмосферасы сезне бар яклап ача, үстерә. Минем белүемчә, сез хәзер анда театраль яклап та ачыла башладыгыз, әйбит? Спектакльләрдә куябыз, мюзиклларда куябыз. Шуңа бик кызык безнең анда. Син яратып эшлисең анда, әйбит? Бик яратып эшлим. Мен шундый эшкә эләккәнемә бик шатмын, бик бәхетлемен, чөнки без һәр вакытта да сәхнәдә. Мин теге ел дәврендә гел гастрольдә йөреп тора торган җырчы түгел, шуңа күрә мин эштә сәхнә тормышы инде шунда гөрли күбрәк. Сөмбел, синең гомумән шушы иҗат дөньясында кайнау, артист булу бала чагыңдагы хыялың идеме? Әлбәттә инде, мин 5 яшьтән фортепианога уйнарга өйрәнергә мәктәпкә кертем. Шунда ук җырларга киттем, аннары театрга йөри башладым, биюгә инде әлбәттә. Минем хәтта шундый кассеталар да бар иде бала чакта. Мин анда яздырганмын, имеш, менә җырлый Сөмбел Билалова, үзенә кушау. Шундый язмалар да бар иде. Хөрмәтле дуслар, Сөмбелне яратып, аның тугры тамашачылары бүген аның тамашасына җыелганнар, бүләкләрен, чәчәк гөлләмәләрен тотып инде залга керергә әзерләнә. Без дә инде репортажыбызны сезнең өчен чын күңелдән дәвам итәбез. Сез бүген дус буларак, хезмәттәш буларак килдегез, Сөмбел кызлар. Хезмәттәш буларак килдем, әйе, Сөмбелнең концертларын калдырмаска тырышам. Әйе. Ничектер менә бер 3-4 ел элек бик каты аралаша башладык тагын. Бер-беребезне шулай игътибар үзәгендә тотабыз инде. Рәхмәт, сезгә рәхмәт, матур кичләр булсын. Нинди теләк җиткерәсегез килә Сөмбелгә? Менә бүгенге концертында. Бүгенге концертында каушама син, Сөмбел бердә каушама, монда сине яраткан тамашачыларың көтә. Так что барысы да әйбәт булачак. Рәхәтләнеп җырла, прямо күңелеңнән чыгарып рәхәтләнеп җырларга сиңа. Якын кадерле кешеләр җыелышкан монда. Зәринә дә монда күренә. Исәнмесез? Ничек хәлләр? Яхшы, әйбәт, малай, сезне күребез дип уйламаган. Сразу мине төшерә дә башлады. Исәнме, миннән ни хәлләрем бар, сине төшерде дә бар. Бу була гүзәлия.
Үз репертуарында Гүзәлия. Гүзәлия, бүген ничек килдең син бу концертка? Ничек инде Сөмбелне карарга тәүге концерты бүген. Инде күптәннән көттек, безгә тапшыруга да килгән. Аллага шөкер, шуны инде менә поддержать итәргә дип, Аллага шөкер килеп җиттек. Булды. Белмим нәрсә көтә безне, белмибез әле, нундый шоу әзерләдем диде. Ярый. Ул шул шоуны рәхәтләнеп кенә сезгә карарга Аллаһ Таала насыйп етсен. Зәринә, килегез әле монда якынрак. Исәнмесез? Роза, сәлам. Яхшы, Аллага шөкер. Ярый. Сез бүген нинди теләккә җиткерәсегез килә? Сөмбелгә. Сөмбелне бик яхшы аңлыйм. Хәзер бик каты нервланадыр инде ул балакаем, кайгырадыр. Кайгырма, без синең шундый матур җырлаганыңны булай да беләбез. Әле ул сөйли дә белә, ул бит үзе алып та баручы. Шуңа күрә миңа калса 100% яхшы үтәчәктер дип уйлыйм бу концерт. Яратып эшләгән эшең бар, Сөмбел. Яратып эшләгән урының бар, әйме? Коллективың бик яхшы дип мин аны үземдә съемкаларга килгәндә сезгә сизеп кайтып китәм, сезнең арадагы дуслык, хатын-кызлар булуына карамастан. Ә менә син шушы эшең белән, шушы тормышың белән канәгатьме бүгенге көндә? Әллә бармы җитешмәгән мизгелләр? Мин инде үземнән шундый кеше һәрвакытта нәрсә дә җитми кебек. Үзеңнән дә 100% ничектер канәгатьләнү бик сирәк була минем. Шуңа күрә гел ниндидер үземнең теге минусларын эзлим. Һәр эштә дә. Бәлки ул барыбер ниндидер шундый алга этәрә генә инде андый минем характерым. Әлбәттә инде әле планнар бик зур, әле эшлисе эш күп кебек, шулай дип өметләнәм. Без инде эшлисе эшләре күп диде Сөмбел, без инде аңа бүген уңышлы итеп, матур итеп, үзе канәгать булырдай итеп башкарып чыгарга теләкләребезне иңиз белән җиткерәбез. Бүген аның юбилей концерты исегезгә төшерәбез, дуслар. 20 еллык сәхнәдә иҗат мизгеленә бүген ниндер нәтиҗә ясый Сөмбел. Уңышлар сиңа, Сөмбел. Барысы да хәерле булсын. Рәхмәт. Аллага шөкер, менә быел шуның хәтле үсеп китте ул безнең Сөмбелебез. Сүзем дә юк вообще. Әти-әнисен бик яратам, үзен бик яратам. Шуның хәтле акыллы үзе, уңган, булган, шат күңелле, ягымлы, сикемле. Санаулы минутлар гына калып килә Сөмбелнең концерты башлануга. Сөмбел, кәефләр. Әйбәт, Аллага шөкер. Шундый изге теләкләр җиткерделәр тамашачылар. Сиңа бүген кайгырга да түгел, борчыларга түгел, барсы да яхшы булачак. Без сиңа ышанабыз. Рәхмәт. Сөмбелгәдер инде бу чәчәк гөлләмәләр. Ие, аңа. Сез күптән Сөмбелне безнең якташыбыз. Юбилейларга чакырабыз без аны. Бик яратып йөрибез концертларына. Бәхет аңа, самый главный. Хатын-кыз бәхете. Шуны. Да. Исән сау булсын. Бәхетле булсын. Сөмбел, ул сезнең укучыгыз дип аңлыйбыз без, әйме? Ниндирәк укучы иде? Әйдә, гүзәл сүзне шуннан башлыйк, Римма ханым. Укучым, минем укучым булды. Кирәк хәтле тырыштык уларны өйрәтергә, укытырга. Менә шуннан бик матур гына әйбәт балалар килеп чыкты, укучылар. Сез канәгатьме аның иҗаты белән? Канәгать. Берәр бирәсе киңәшләрегез юкмы бүгенге көндә? Төрле яктан бик юшып, тегендә булса да бөтенсен оештырып чыгара торган кеше. Татарстан Республикасының атказанган артисты Сөмбел Билалованың концерты башланып китте. Әлбәттә инде без Сөмбелгә уңышлар телибез, җиңеллек телибез. Юбилей концерты дип тагы да ассызыклап китәм. 20 ел иҗат иткән безнең Сөмбелебез. Миңа калса бу бик зур уңыш, бик зур үсеш. Котлыйбыз сине, Сөмбел. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Сөмбел Билалованың әнисе Наилә ханым. Наилә ханым, рөхсәт итегез сезне котларга шушындый матур күргән бәйрәмегез белән. Рәхмәт, мин бик шат. Наилә ханым, ә менә Сөмбелгә шушы матур итеп җырлау таланты кемнән бирелгән?
Bilesizmi, benim üzümnün yağımdan da üzümnün etiyim benim bik motor jırlıydı. Elki rayonunda, bütün rayonda yine tabunlarını alıp barışı bik motor jırşı idi entiyim. İrimnin yağından da Mamadaş yağından тоже apası da artistka etide muzika birnindi koya okumagan kiliş piyanida da gültüttür oynap bireydi eti okutuş kişi yedindi ol. Менә şu iki яктан da келген дип уйлыйм. Ә сез үзегез җырлыйсызмы? Юк, үзем җырламыйм. Ә Сөмбелнең иң беренче тапкыр җырга сәләтле икәнен кайчан, кайда тоеп калдыгыз? Шул мизгелләр исегездә калмадымы? Менә Сөмбел кичкенәдән biz onu gördük indi, biz onu kiçkine çağından bir 3-4 yaşından indi naverine tuğanlar da indi meclislerde orundıkka bastırıp jırlatalar idi. Аннан бер уш конфет бүләк иткән булганнардыр әле әйбет. Конфетlerin bilmem indi anasını, o konfetke jırlamaydı. Просто özünün tilegi var yanın mene. Onun көңелендә бар, ona birilgen o, şuna göre jırlıyor. Kişi aldığında ol çıkış yasarga kurukmaydı. Ol 5 yaşından men onu pianinoga, muzikaga berdim. Muzikada indi jürdük indi, özünüz bilesiz indi, eni kişi gel balana jiteklegen muzika boyunca konkurslarda jürüyüz, yürek dürtür kiltirip indi şulay ettirip, orunlar alıp jürüydük, pianinoda oynap da şulay. Mene şulay ettirip jürdük indi, 5 yaşından baletka berdim әле, baletta da bik seletli bu bala dip etkenleri. Нинди тилекләр ишеткерәсегез килә Сөмбел апагызга бүген? Сәламәтлек, озын гомер, гаилә бәхете, шатлык, бәхет. Куанышлар әйбет. Әйе, елмаерга, бер кайчанды еламаска, Син нәрсә әйтәсең килә? Җигит буларак. көчле булырга. Бу номерны булдырырга Сөмбел безгә үзе мөрәҗәгать итте. Ул әйтте, әнием турында шул хәтле матур җырым бар. Һәм инде менә бу эчке кичерешләрне балалары гына аны тамашачыга тарата алачак дип безгә мөрәҗәгать итте. Һәм чыннан да бик матур көчле номер. Бик матур номер булды. Сез барыгыз да молодецлар, сез барыгыз да афәриннәр. Әйдәгез хәзер матур иттереп кул булгыбыз камерага. Хөрмәтле дуслар, сәхнә арты шоу гөр килә. Бер номер барышында Сөмбел инде хәзер менә икенче образны әзерләп, аңа инде булышалар стилистлары, ярдәмчеләре әзерләп хәзер сәхнәгә чыгачак. Шуңа күрә сәхнә артының иң матур эксклюзив кадрларында залдагы файдагы бүтән матур мизгелләрен без инде сезгә һәр вакыттагыча күрсәтергә яратып эшлибез. Курсташлары шулай ук чәчәк гөлләмәләре тутып килеп җиткәннәр Сөмбелне котларга. Айгөл Сагынбаева, Рузилә һәм инде сезнең исемегез Гөлназ. Кызлар, сез бу җырның тәмамланганын көтәсез. Нәкъ шушы җырдан соң бирәсегез киләмени чәчәк гөлләмәсен? Чөнки мин аэропортка ашыгам. Шуңа күрә ашыгабыз тоже. Без поддержка. Бердәмлек менә бит, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Бу кызлар безнең шәһәр кызлары, алар мине үз итеп, менә шул укырга килгәч, миндә бит Казанда безнең ни туганнар юк, теге туганнар да юк, дуслар да юк. Ә инде бу кызлар үзләренең туганнары кебек итеп мине күрделәр. Рәхмәт сезгә, кызларым. Сөмбелгә дә иң изге теләкләр бүген кызлар сездән, шулай бит? Иң изге теләкләр. Без аны бик яратабыз. Аның таланты белән горурланабыз. Һәр вакытта да шундый матур булып калсын. Бәхетле булсын, иң мөһиме. Ул аңа бик лаеклы. Булды кызлар, озатабыз, тоткарламыйбыз сезне. Менә шулай дуслар, кызык монда. Фаида да кызык, сәхнә артында да, сәхнәдә дә сез инде үзегез дә хәзер белеп, күреп торасыз. Минем тугры тамашачыларым, әймә сертип кенә тапшыруында иң матур мизгелләрне һәр вакыт сезнең өчен эшлибез.
Сөмбел Билгалова яраткан эше иҗаттан башка тагын нәрсә белән шөгыльләнергә бу тормышта ярата икән? Бармы синең хоббиларың? Бөтен дөньяңны онытып шөгыльләнә торган эшләрең Сөмбел. Шунан гына әйткәндә, минем шундый бәхетле кеше, минем хобби дә, эшем дә бер, ул иҗат, ул сәнгать, ул җыр, ул бөтен тормышым менә шуңа бәйләнгән. Мин машина йөртергә яратам. Әйе, менә аны хобби итеп булмый инде, ләкин мин һәр вакытта да машинада һәм менә кирәк дип түгел, ә мин чынлап аны яратып эшлим. Әйе, яратып йөртәм. Тагын фортепианода уйнарга яратам. Ну, шулай музыка белән бәйле инде. Тагын менә хәзер тизне әллә нәрсә килми дә башка. Менә музыкаль инструментларда уйнарга ярату теләгең шулай булачактан булган. Әле бармы тагын ниндидер инструментта өйрәнергә теләгең? Гитара, ул минем хыял. Белмим, бәлки берәр качан булса да ул тормышка ашыр. Аның өчен менә вакыт теләк кирәк инде әлбәттә. Иҗади кешеләр Сөмбел гадәттә алар сәйер булалар, алар хыялый булалар. Син үзеңне сәйер хыялый кеше дип шутыйсыңмы? Әйе. Ә сәйерлегең синең нәрсәдә? Bütün нәрсәдәдер инде. Мине бик мин 1 минутта менә үзгәрә алам мин. Нәрсәдер менә үземә анда нәрсәдер уйлап куям да, елмаеп утырам икән, секунд 1 секундта инде моңсуланып утыра алам, кеше аңлатып тормыйсың, бел ниндисең син диләр. Мин шундый нинди бар. Син үзеңне дә үзең аңламаган чакларың еш буламы? Ну, аңларга тырышам инде. Еш дип әйтә алмыйм. Еш буламы синең кешеләрдә рәнҗегән мизгелләрең, менә кешеләрдә ышанычыңны югалткан мизгелләрең? Гомумән андый хисләрне үземдә тудырмаска тырышам. Ул бит шундый йөк була. Мин андый йөк белән яшәргә яратмыйм. Берәр кеше белән талашсам да, хәтта әле үзем беренче булып дуслашырга алам. Шул моментны җайлыйсым килә инде һәр вакытта. Хәзер Сөмбел бит инде тренд дип әйтик микән инде менә шулай кешеләр психологлар белән эшләр, инде үзләренең җитешсезлек якларында психологлар белән бергә эш итәргә тырышалар. Син бу яклап ничек? Психологларга мөрәҗәгать иткән бар? Психологларга мөрәҗәгать иткәнем юк. Бәлки кирәктер, белмим. Юк, юк, син аны кирәк икән тойсаң, тойырың да һәм барыр инде, димәк, синең барсы да тәртиптә. Димәк кирәк түгел әлегә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Чулпан Ринат кызы, Татарстан Республикасының халык артисты. Чулпан ханым, әйтеп китегез әле менә Сөмбел Билгалова, ул бит инде сезнең җитәкчелек астында эшләйме? Сез аны күптәннән беләсездер. Артист буларак, кеше буларак сез аны ничек иттереп, аның турында нинди сүзләр әйтер идегез? Менә бүген концертның да нәтиҗәсе итеп әйтәсе килә. Менә иң беренче урында мин Сөмбелне тырышлык өчен хөрмәт итәм. Аны шуң хәтлек үз өстендә эшли торган. Аның өчен менә бер артык та, бер кирәкмәгән әйбер дә юк. Аның бөтен детальләре саналган, каралган, уйланган һәм ул һәр вакыт эзләнүдә. Менә гомумән иҗат бит ул үз өстендә генә бик каты эшләсәң бара торган әйбер. Сөмбел ул тыңгысыз, менә ничектер без аның белән якын да ул хистә, без бер-беребез белән аңлашабыз, киңәшләшәбез, серләшәбез. Сөмбел Беләсезме, менә гомумән рәхәт кеше ул. Мин шундый җайлы рәхәт кешеләр белән эшләргә бик яратам, чөнки һәрбер ниндидер тәкъдимгә ул ачык, һәр вакыт менә ярдәмчел, бер кашан да кире какканы юк, вакытым юк дигәне юк. Һәр вакыт ул аңларга тырыша, ничектер төшенергә тырыша. Искиткеч ярдәмчел һәм кабатлап әйтәм, беренче урында аның тырышлыгы минем өчен бик хөрмәтле. Бик зур рәхмәт сезгә шундый матур фикерләрегез өчен. Миңа калса, Сөмбелнең үзенә дә бик күңелле булыр, нәкъ сездән шундый матур сүзләр ишетү. Рәхмәт сезгә. Берничә штук гармун гына алып куйган идем мин аны, ул нидә Тальянда да уйный башлаган инде шулай. Менә шулай башладык инде без аның сәхнәдә йөрү җилларын. Димәк, сез Сөмбелнең менә шушы иҗатка тартылуын тоеп, һәр вакыт аңа булышкансыз һәм аңлап яшәгәнсез аның бу теләкләрен, шулай бит? Мин булыштым, әтисе каршы иде.
әйе, әтисе каршы иде, артистка кеше инде дип, артистка кеше дип шулай иттереп, юк ди син финансовыйга керәсең, экономист булырсың дип инде, хәтта аны почти финансовый институтка керә дә башлаган, кергән дә инде почти. Ну, ул барыбер культура институтына китте үзе теләге белән инде. Һәм барыбер дә параллель рәвештә ул юридик институтны бетергән. Юридическийны да бетерде, читтән торып бетерде. Бүгенге көнне безнең аңлавыбызча әтисе килә алмаган, әйме? Сөмбелнең сезнең Нәрсәдер авырып китте, салкынмы, грипп минде шунда кешеләрне заразит итеп йөрмим дип өйдә генә калды. Мине генә китереп китте дә. Менә шу. Мин Сөмбелнең әтисенә үзем бирәсе килгән сорауны мөмкин булса сезгә бирәсем килә. Ә менә әтисе бүгенге көндә Сөмбелне кабул иттеме шушы иҗат дөньясында кайнарга теләгәнен, аның шушы үсешләрен, аның талантлы булуын ул аңлап кабул иттеме? Менә моторым хәзер өйдән чыкканда машинага утырдык та әтисе ул минем теге дугалар укымый инде булай дугалар укымый. Ниндидер дугалар укыды утыруга менә Сөмбелгә, что бөтенесе уңышлы булсын дип, сау сәламәт булсын дип дугалар укып килде утыруга машинага менә шу. Әти кешенең йөрәге шунда инде моторган. Хәзер бик риза инде, риза, горурлана. Баласы белән, и Аллага шөкер, балалар белән шулай горурланып яшәргә булсын бөтен кешегә дә ярап бер Ходаем. Гаиләдә ничә бала сезнең? Гаиләдә безнең 2 бала, 2 кыз безнең. Улы кызым медик, Сөмбелем шул инде артистка менә шулай. Улы кызым да бик тырыш булды, Аллага шөкер, кандидатский яклады. Хәзер менә университетта да укыта башлады, медицинада. Бу генетикадан бирелгән тырышлыктыр сезнең кызларга. Миңа калса сездә тормыш иптәшегез белән шундый тырыш, булдыклы кешеләрдер, Наилә ханым. Әйе, мин мактанып әйтмим инде, кая эшләсәм дә, дөресен әйткәндә кызлар кыю булырга кирәк. Бер вакытта да куркып торырга түгел. Мин моны эшли алмам, мин моны булдыра алмам дип. Һәр вакытта да напролом барырга кирәк, мин булдырам дип. Менә без булдырабыз, шәйми фәйтнешли. Без булдырабыз булырга кирәк һәр вакытта да. Сөмбел, менә тормышта бар шундый кешеләр, кемгәдер менә барсы да җиңел бирелә. Бәхет тә аңа гөл шулай үзенә җиңел генә каршы килгән кебек, ә кемдер бәхетне көтеп ала, тырыша, тырмаша. Син үзеңне кайсы рәткә кертерең? Чынлап кына әйткәндә, мин үземне икенче категорияга кертер идем. Белмим, бер нәрсә дә түгел. Алай авыр да түгел, ләкин җиңел дә бирелә дип әйтә алмыйм. Шуннан да тырышып, эшләп алырга кирәк. Шулай мин риза, андый вариантка да. Бүгенге көндә Сөмбел Билалованың үзенең шәхси тормышы ничек икән? Әле синең йөрәгең ирекле дип беләм мин, әйме? Мин әле алып баручы буларак, интервьюларны карап, укыган кеше буларак, син бүгенге көндә ничек җавап бирерсең? Гаилә хәле ничек әлегә? Мин кияүдә түгел. Әмма дә ләкин булып кайттым диң. Әйе, булып кайттым кайчандыр. Һәм инде хәзер теге бары тик шундый мине бәхетле итә торган, мин аны бәхетле итә ала торган кешене көтәм. Көтәсең. Әйе. Әле тирә-юнеңдә андый кеше юк бөтенләй дә. Ул сорауга җавапны шундый 3 нокта итеп куйып калдырыйк. Минем инде өстәп әйтәсем килгән, егетләр, кемнәрнең кызыксынуы бар Сөмбелгә, аның йөрәге ирекле дип әйтәсем генә килгән. Ну, шулай дип әйтергә була әлегә, әйе. Альберт Валиуллин яңа гына үзенең чыгышын тамамлады. Ул шулай бүген Сөмбелне котларга килгән курсташы буларак, әйбәт. Әйе, бергә укыдык без аның белән. Шуңа күрә аңа инде иҗат юлында һәр вакытта уңышлар гына, яңа җырлар, бар тик алагына барырга, миңа бар тик иң изге теләкләр теләп каласы килә. Беренчеләрдән иде исәнлек, саулык.
Әлбәттә, шулай. Теләкләрегез өчен рәхмәт, Альберт. Курсташ булгач, сез аның белән димәк 5 ел дәврендә укыгансыз, шулай бит? Безнең 5 ел түгел, без 4 ел укыдык. Безнең ничек дип әйтим инде, экспресс обучение булды. Ну, ничектер кемнеңдер 5-6 ел шул теге аспирантура белән бергә теге санасаң инде. Безнең 4 ел булды. 4 ел менә шулай матур иттереп үтте дә китте. Әле 4 елда кала башка 16 ел нее. Ара теге бер көндә күз йомганчы менә инде балалар, минем балам бар. Инде 13 яшь тула. Шуңа күрә Омеруза. без һәр вакытта шундый яшь дәртле булып калырга насыйп булсын дип әйтәсем килә. Амин, амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Һәрвакыт шундый позитив рухлы, һәрвакыт шушындай матур зифа буйлы булып калыр өчен Сөмбел Билалова нәрсәләр эшли икән? Сөмбел Билалова просто эшли. Мин спортны яратмыйм. Диеталарны әлбәттә кайвакыт теге дөрес туклану, ләкин шулай ук ябыгыр өчен түгел, исәнлек өчен дөрес туклану яклы мин. Ләкин гел алай итеп тә булмый. Мин баллай берләр яратам. Әйе. Аларны ашагач кәеф күтәрелеп китә. Әйе, менә рәхәтләнеп әле концерттан соң бүген утырып ашыйм әле бер кисәк торт, Алла бирсә. Әйе. Булай теге үземнең конституция шулдыр инде дип өметләнәм инде, алга таба да шулай булыр дип, булсын дип телим. Сөмбел, бар шундай фикерләр җыр кешене давалый дип. Синең бармы шундый репертуарыңда җырларың синең күңелеңне давалый торган, син аларны авыр чакта тыңлап үзеңә ниндер көч ала торган. Әллә булмаса башка җырчыларның репертуарларында берәр җыр шулай синең күңелеңә нык якынмы? Менә ничек синең бу яклап? Мин музыка чыннан да давалый дип уйлыйм. Мин хәтта андый чакта ниндидер сүзсез музыка тыңларга яратам. Миңа нәкъ менә музыка кораллары, анда мелодия, менә шунсы мөһим. Әйе, чыннан да давалый дип әйтә алам. Моңсу булганда да мин бер музыка кабызып тыңлыйм. Күңелле булганда да рәхәтләнеп теге латин американ мотивларын кабызып бии алам, сикереп. Менә шулай. Хөрмәтле тамашачылар, Сөмбел Билалованың матур иҗат кичәсенә популяр җырчы Булат Нигъмәтуллин да ашкынып килеп җиткән, әле аңа чыгышын бүләк итте. Булат, ничек хәлләр беренчедән? Аллага шөкер. Концертка килдек. Сөмбелнең тамашачысы бүген нинди энергетиканы сиңа бүләк итте? Тамашачыбыз бүген бик җылы, рәхәт итә җырларга. Күренеп тора, тамашачы Сөмбелнең бүген яратып килгән, шуннан да көтүп алган тамашачысы. Шуңа күрә инде киләчәктә дә мин Сөмбелгә шушындый тамашачы булып һәм өстәлеп торсын тамашачылары дип телим. Рәхмәт. Сезнең арада шундый матур иҗади мөнәсәбәтләр, иҗади дуслык инде. Залда шулай ук сезнең бер туганыгыз Дилә дә утыра бит. Шулай ук аның якын дусты. Гаиләләр белән ничектер аралашулар бармы иҗаттан башка? Гаилә белән без очрашып торабыз кайбер кичәләрдә. Алар күбрәк кызлар белән очрашалар инде, аларның жен советлары бар. Әйе. Теге мин аларны шаярып кына жен советсыз дип тә йөртәм шунда. Шуңа күрә безнең һәр вакытта да элемтә инде ничә ел буе саклана. Без мәҗлесләрдә, концертларда, төрле чараларда очрашабыз. Шулай матур итеп киләчәктә дә бергә кайнашып яшәгез, иҗатта да һәр вакыт матур мөнәсәбәтләр сезнең арагызда булсын, һәр вакытта да. Булат Нигъмәтуллин булды сезнең каршыгызда, дуслар. Ә без сине котлыйбыз, Сөмбел, бәйрәмең белән. Безне тыңласыз Наилә ханым, бүгенге көндә сез Сөмбел Билалованың әнисе буларак нинди 3 киңәш бирер идегез аңа? Киңәшем шул инде, кызлар, иң беренче сәламәтлеген карасын, үзен карасын һәр вакытта да. Эшендә дә инде
Ул бик бирелеп эшли, конечно, бөтен эшне дә досконально бөтенесе дә әйбәт булырга тиеш, дөрес булырга тиеш, дөрес кеше ул менә шуны бөтенесендә йөрәгенә бик алып эшләмәсен дип теләгем бар инде. Тагын өченчесе нәрсә дим инде. Шул эшеннән рәхәт табып, бәхетле булып яшәсен. Егерме еллык иҗат мизгеленә багышланган концертың узып китте. Сөмбел, без сине котлыйбыз. Монда күңелле булды, монда җылы булды, монда тамашачыларның алкышлары, сине котларга килгән күпме хезмәттәшләрең, аларның фикерләре. Менә мин үзем тулыландым синең концертыңда эшләп. Ә синең күңелеңдә әлеге мизгелдә нинди хисләр тантана итә? Әлеге мизгелдә мин бер нәрсә дә аңламыйм. Аны теге бәгәен иртәгә менә йоклап торгач кына ниндидер чыннан да инде фикерләр туар бу концерттан соң. Бер нәрсәне әйтәм, әлбәттә, мин инде шатмын шушы концертны булдырып чыгара алганыма. Тамашачыга шады кебек, мин шулай дип сиздем. Иң мөһиме шул, мин канәгать дип әйтә алам. Ә мин әле тагын ассызыклап әйтәсем килә, Сөмбел. Син бер үзең, монда финанс яклап та күпме көч салынган, әйбәт. Иҗат яклап та күпме, режиссура, ниндидер номерлар. Гомумән әйткәндә, бик күп көч, бик күп энергия салынган синең концертың, һәм бит әле син моны бер үзең башкарып чыктың дисәң, һич ялгыш булмас. Синең спонсорларың, иганәчеләрең бит инде бармы, юкмы? Аллага шөкер, минем чыннан да бу концертка чыгымнарым бик күп булды. Аллага шөкер, миңа ярдәм итүче кешеләрем булды, ярдәм иткән кешеләрем булды, спонсорлар дип әйтергә була. Аларсыз моның хәтле эшне булдырып булмас иде. Һәм гомумән минем инде бу концертта эшләгән менә бөтен режиссер да, техник хезмәткәрләр дә, биючеләр, музыкантлар, алар барысы да менә югары сыйфатлы профессионаллар. Мин алар белән эшләгәнемә бик бәхетлемен, аларга бик рәхмәтлемен. Шундый супер команда белән әлбәттә эшләргә рәхәт, җайлы һәм менә шундый результат ирешеп була. Ирешергә насыйп булсын киләчәктә дә, Сөмбел. Бүтән үзеңнең күңел түрләреңдә йөрткән уй-хыялларың, планнарың Аллаһ Тәгалә ярдәме белән иң изге сәгатьләрдә тормыш каршысына ала бирсә. Бәхетле һәм уңышлы һәр вакыт. Зур рәхмәт, рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт үзеңә, Сөмбел. Хөрмәтле дусларым, бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты Сөмбел Билалованың матур иҗат кешесе, әлбәттә, бүләкләр, матур җырлар, искиткеч сыйфатлы чыгышлардан һәм инде дәррәү матур аның тамашачыларының алкышларыннан торды. Рәхмәт сиңа, Сөмбел, булганың өчен, рәхмәт матур иҗатың өчен. Һәр вакыт синең тамашачыларың көннән-көн артып, аларның сиңа булган мәхәббәте сиңа көннән-көн илһам, көч-куәт бүләк итеп, сиңа әле тагын әллә ничә еллар матур иҗат тормышында кайнарга насыйп булсын. Шушы мизгелләрдә мин тапшырның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Түгел, сезнең белән дусларым бер генә атнага сау булашам. Күңелләрегездә һәр вакыт күтәренке кәеф, тынычлык һәм иләрегездә иминлек, мәхәббәт тантана итсен.